Din галиме, язучы Таҗетдин Ялчыгыл хөрмәтенә Зәйдә Ялчыгыл укулары оештыру матур гадәткә әйләнде. 23 сентябрьдә Имәле башта дини чара узып, мәртәбәле кунакларны чәк-чәк белән каршы алдылар. Укуда галимнәрнең дә катнашуы дини чараны мәртәбәләде. Кунаклар Ялчыгылның каберен зират кылып, мәдәният йорты каршындагы тирмәләрдә оештырган күргәзмәләр белән танышты. Ялчыгыл медицина китапларын тәрҗемә иткән, белешмәләр язып, авыруларга тараткан, шифалы үләннәр белән дәвалау серләрен дә белгән, үләннәрдән авыруларга файдалы төнәтләр ясаган, сырхауларын дәвалау өчен авылдан авылга йөргән. Безнең Имәле баш авылында булганда да Таҗетдин Ялчыгыл шифалы үләннәр белән халыкны дәвалаган, халыкка файда китергән. Районыбыз авыллары электән мәчетле, мәдрәсәле булган, Ялчыгыл халыкны мәгърифәтле, иманлы итүгә күп көч куйган, мәдрәсәләрдә балалар укыткан, югары мәгълүмләр оста итеп якташның мәгърифәтчелек эшчәнлеген бәян итте. Дөньяда ач калмасын, ятимнәр дә булмасын. Хасталарга шифа бир, ушуларга дәва бир. Ярдәм әйлә эшебезгә, иман берсен халыкка. Я Аллаһым Фатиха. Күрше тирмәдә исә дини атрибутлар, намазлык, дисбе китаплары урын алган иде. Аңа кадәр районда намазлыклар чигү буенча бәйге оештырылды. Намазлыкларның иң отышлылары Бөтен дөнья татар конгрессы оештырган бәйгедә катнашты. Шабата киеп күтәрдек замананың күп мейеген. Менә шушы шабатамны түремәлдем бүген дип әйтелә халык телендә. Имәнле баш элек-электән балта, кул эш осталары белән тантыткан, арба, чана, ат иярләү кирәк ирак ясаганнар, чабата үргәннәр. Чабатаны гадәттә 7 юкәдән үргәннәр, 9 юкәдән үргәне кунак чабатасы булган. Менә шундый сувенир чабаталар ясыйлар, артистлар өчен, сәхнә өчен чабаталар ясыйлар. Менә бу эшлегә 100 ел бүгенге көндә аңа Зәкия апага үзенең әтисе калдырган була. Менә шу чабата ясау серләрен өйрәтеп. Мәдәният йортында Ялчыгылга багышланган күргәзмә эшләде. Кунакларга 5нче буын дәвамчысы Гамир Таҗетдиновның дини тәгълиматның дөньяви чагылышы китабы тәкъдим ителде. Пленар утырышта татар теле укытучылары, китапханәчеләр, мәдәният хезмәткәрләре катнашты. 10дән артык гыйльми хезмәт авторы Таҗетдин хәзрәтнең тормыш юлы һәм иҗатына бигрәк таның безнең төбәктәге яшәешенә өйрәнүгә багышланган конференция инде быел 8нче тапкыр үтә. Таҗетдин укулары зәйшиңнә түгел, Татарстан күләмендә әһәмиятле чара. Анда Ялчыгылның бүгенге көндә зур әһәмияткә ия гыйльми эшләре, дини хезмәтләре барлана. Хөрмәтле мөфтиебез Камил хәзрәт Сәмигуллинның сәламнарын, котлауларын сезләргә ирештерергә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Allah Rabbimiz bereketli mübarek kılsaydı şu saadet bulgan jıyılışımızı, konferansiyamızı. Şu mirasını saklagan için Taҗетдин Ялчыгылның һәм безнең киләчәккә шулай матур итеп күрсәткән өчен барыгызны да бик рәхмәтлим. Бу бик зур эш. Быел уздырылучы Ялчыгыл укулары аеруча истәлекле. Алдагы ел Болгарда ислам дине кабул ителүгә 1100 ел. Юлисан Халикова, ул шулай карамастан кызыксынып ислам тарихы белән шөгыльләнә башлады. Юлисан ул мине археологиядан укытты. Мин пединститут бетердем. Һәм кандидатлык диссертациясын яклады исламны кабул итү һәм аның Татарстан территориясында таралу дәрәҗәсе. Никадәр таралган 10нчы гасырда, 11-12нче гасырларда. Һәм бардык моны эшләргә мөмкин була иде археология материаллары нигезендә. Без татарлар энциклопедиялы халык, үткәнебез, шәхесләребез, энциклопедиябез булуы белән горурланырлык. Таҗетдин Ялчыгылга кагылмаса да, ул безнең гомумән безнең алдыбызда торган максатларга багышланган һәм Таҗетдин Ялчыгыл багышлаган максатларына багышланган. Шуңа күрә мин саныйм, бу минем чыгышым бик тә бу конференциянең эчтәлегенә, тематикасына туры киләдер дип. Җыенчы мәктәп укучысы Әмирә Гобәйдуллина, Милли китапханәнең фәнни һәм методик эшләр буенча директор урынбасары Ирек Хадиев һәм башкалар чыгышлары укуларга үзенчәлек өстәде. Улуг шәхесебез Ялчыгылның Зәй төбәгеннән булуы район өчен горурлык. Якташыбыз мирасы табыла тора. Нәсел дәвамчысы Рәзилә Җиһаншина Питердә Сидрәтүл Мөнтәһә китабын тапкан. Якташның Энҗе бөртегенәтен кадерле яткәрләре яшь буынны тәрбияләү, традицион ислам кыйммәтләрен пропагандалауда өлеше зур. Бу республика күләмендә конференция галимнәр дә катнашты, хәтта бер мәктәп укучысы катнашты. Таҗетдин Ялчыгылны галимнәр белә.
негездә. Гади халык артык белми. Шуңа күрә менә бу шул яктан караганда фәнне популярлаштыру бит. Залда да кешеләр утыра иде, укытучылар да бар, балалар да бар. Менә шул күзлектән караганда, әлбәттә, моны мин бик югары дәрәҗәдә яхшы үтте. Рәзимә Кашапова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.